Анда ди, ладно, ди, вот раз вы там не хотите, анда әйдә үзегез барып сөйләшерсез, мин теге Михайловка алып чыгам сезне, әйдәгез. Аның белән үзегез әйтерсез, әйдә, что я могу сделать, ди, вот вы, если раз не хотите, то есть без, оказывается, шундый икән анда. Аңа буйсынмыйбыз икән. Бу инде уже шундыйрак теге ни белән сөйләшә инде. Ярар, барабыз мин әйтәм, мин сөйләшә алам, в принципе, мин сөйләшә алам. Хоть Хәмитов беләнме, Путин беләнме, кайда алып чыксагыз да, сөйләшеп була. Любой кеше белән. Какая разница, ул барыбер кеше. Аның ике колагы бар, бер авызы бар барыбер. Миннән артыграк түгел авызы аның. Шулай иттереп, алып чыгам дип әйтте инде кеше, ну, күп андый обещалкиннар булды. Шуннан әйтте инде, менә мин дә яра, сезнең шушы фикерегезне җиткерәм ди. Мин әйтәм, әйдәгез без сөйләшик. Нурмөхәммәт эшләсен хотя бы бер ел булса да, ел ярым. Минимум кирәк, мин әйтәм аңа. Давайте шуны калдырабыз. Ну, аны мин нитә белмим, вот, мин әйтәм, әйдәгез менә бер нидә булыйк, бер фикердә булыйк икәү. Шушында, шушы мәсьәләдә. Без бергә эшлибез икән, әйдәгез бергә эшлик. Эшләмибез икән, эшләмибез. Шуннан ярар, мин җиткерәмен, туда-сюда дип, шулайрак булып калды инде. И ни, әйтә инде, менә иртәгә ди мин барам ди анда, анда кайдыр больницага барырга тиеш. Аннан мин чыгам да, тегеләргә җиткерәм ди анда, алар белән очрашабыз, мин шуларны әйтәм. Шуннан ди сезгә шалтыратырмын мин диде. Мин әйтәм, безнең биштә утырыш башлана. Менә иртәгә, кичә сөйләшәбез бит инде. Ярар диде, шул, менә шалтыратты инде. Шалтыратты, мин әле больницадан чыга алмадым ди, но мин бит әйттем ди сез әйткәннәрне. Ну, анда ди, Нурмөхәммәт ди, барыбер ди, кире кайтара алмый инде ул, кайта алмый ди. Не будет он назад ди. Мин әйтәм, ну, алай булгач бит, мин әйтәм, монда халык куерачак ситуация монда. Шо с БРИКС алдында. Мин аңа кичә сөйләдем анысын. Әле бүген әйтмәдем. Менә монда бит подставлять итте болар Хәмитовны бик нык итеп. Значит, Хәмитов алама президент була. Сез бит Хәмитовка каршы эшлисез булып чыга. Шуннан мин әйтәм, ну, чё ж, әйтәм, ул мин сезгә әйттем фикерне. Монда халык мин әйтәм чыгачак барыбер. Ничек булса, ну, кирәкме диде, как раз халыкны чыгарырга кирәкме. Мин әйтәм, ну, ул миннән тормый хәзер, гафу итегез. Менә раз хәл ителми икән, мин без бит синең белән сезнең белән сөйләштек, мин әйтәм, сезгә кичә әйттем барысын да. Менә әле сөйләшеп тордык. Шулай булгач, мин әйтәм, халык күтәреләчәк. Мин аны тота алмыйм, туктата алмыйм. Монда уже весь механизм запущен. Мин аңа еще әйттем дә, монда ниләр, ни дим инде, монда без абзыйлар белән бергә киңәшләштек тә, теге нитәргә кирәк. Хат язырга дип теге нигә? Следственный комитетка, прокурорга, Путинга. Расследование провести, на каком основании не мине төшергәннәр. Менә шундый хат язырга кирәк безгә. Әйдәгез язабыз шундыйны. Расследование. Кто, по чьей вине, кем приказал шуны эшләргә? Выяснить, почему такую провокацию создали, теге, разжигание. Бу фактически равно разжигание межнациональной розни.